Qaynar sələmlərimni yollayım min sizə, hörmətli tamaşaçılarım. Tuğan Tər telekanalının seyir etib qənə tapşırığının avtoru həm alıb barışısı Roza Xayrulina. Biz bugün Qozan şəhərində Onyx konsertlar zalında Tataristan Respublikasının at qazanğan artisti Lyutsiya Musina'nın matur ijad kişəsində işləyibіз dostlarım. Sizə indi hər vaxtдағы şaşın көңілdən eng ekskluziv kadrlarını, eng matur mezgillərini, жылы əngəmələrini барсында шын көңілdən бүләк итәргә керештек. Шуңа күрә сезне телеэкраннар янәшәсенә якынрак чакырам. Ял сәгатьләрегез хәерле, иштәлекле һәм матур булсын. Hörmətli tamaşaçılar, biz bugün seyir etib qənə tapşırığı Qozanda Onyx konsertlar salında Lyutsiya Musina'nın konsertində işləyibіз. Əlgisi mizgillərdə repetisiyalar bir qaynar bara. Мен indi sizə əlbəttə bu mizgillərdən də ekskluziv kadrlarını hər vaxt күрсәтергә тырышам. Шуңа күрә сезнең инде хәл торышыгыз, кәйфләрегез яхшы булсын. Ә без инде рәхәтләнеп эшлибез дип сезгә янәдән үземнең матур яхшы хисләремне җиткерәсем килде дусларым. Мы издалека с Ульяновска приехали. Ульяновск қаласына шушы концерт үшін махсус келдіңіз. Да, специально келдік, қарар етсін. Hörmətli dostlar, seyir etib qənə tapşırığının бүгінгі қонағы ол Татарстан Республикасының ат қазаған артисті мүләйім, шибәр, талантлы Lyutsiya Musina. Xeyirli сәгатьтә, xeyirli кичләр сезгә, Lyutsiya ханым. Xeyirli kişilər, Roza xanım. Менә Lyutsiya ханым, сезнең белән күрешү бәхетенә мин ирештем үзебезнең Уфада. Лилия Вахитованың иҗат кичәсендә. Мин сезне күрдем дә, сездән шундый җылылык, сездән шундый ихласлык нурлары, энергетикасы менә бер күреп тора инде, субханалла, машалла. Сез менә табигатьтән шундый тумыштан шундый кеше булып үстегезме, тудыгызмы дигәндәй, әти-әниләрегез сезнең шундыйлармы? Аллага шөкер, рәхмәт. Бик шатмын. Бик шатмын. Мин ничек бар шулай инде. Теге ясалмаланмыйм. Шундый йомшак, җылы кешесез инде, сез бигрәк ипле инде. Мин чынлап та дусларым, артыгын мактамыйм. Мин бары тик үзем күңелем, йөрәгем белән туйганны гына менә әйтә алам, сөйли алам һәм сезгә дә тапшыра алам. Без беренче тапкыр сезнең белән эшлибез, сертификат тапшыруында. Lyutsiya ханым, һәм инде әлбәттә безнең тамашачыларга кызыклы булыр. Кыскача гына сезнең туган районыгыз, кайларда укыдыгыз сез? Кайларда эшләдегез? Мин Татарстанның Лениногорск районында тудым, Урталы авылында. Мәктәпне битергәч инде туры мәдәният һәм сәнгать институтына укырга кирдем. Татар хорына Аллага шөкер алдылар. Теге белемсез, музыкаль белемсез булсак та, шунда укыдым. Аллага шөкер менә җырлыйбыз хәзер. Гомумән Lyutsiya ханым, ничә ел инде сез хәзер иҗат юлында? Санаганым да юк. 1998 елда битергән идем институтны. Аңа кадәр дә укыган вакытта да концертлар белән җөргән идек, артистлар белән, кем чакыра шуның белән. Хәзер инде санына да чыга алмыйм. Аллага шөкер. Иҗатта рәхәтләнеп, кайнысыз, иҗат итәсез. Сезнең бит әле гаиләгездә иҗади. Рөстәм абый Закировның хәләл җефете бит ул белмәгәннәргә ачыклап китим әле. Рөстәм абый белән танышу тарихын безгә рәсләп китсәгез иде, Lyutsiya ханым. Бик кызыклы бит. Менә сөйләп тормыйм инде, концертта булганнар күрерләр. Без татар дискотекасында таныштык. Бик сөйли башласаң, 2 концертның вакыты җитмәс. Һәм әйтергә кирәк, ул бит әле сездән яше белән дә олырак. Бит ничә яшьгә аерма сезнең? 9 яшьтә 3 ай. Һәм бүгенге көндә сез ничә ел бергә тормыш көтәсез? 25 ел булды менә, быел сентябрьнең 8 көнне безнең туебызга 25 ел булды. Танышканга инде 6 ел өстәсәң, тагын бик 31 ел була танышканга. Hörmətli tamaşaçılar, sizin qarşınızda indi күпләрегез таныган, күпләрегез яратып өлгергән артистыбыз, музыкант егет. Саксофонда уста итеп уйный торган бик сәләтле егетебез. Рөстәм Закиров, Lyutsiya Musinaның уллары Айрат Закиров. Хәерле кичләр, Айрат. Хәерле кичләр. Ничек хәлләр? Аллага шөкер. Менә Алла бирсә, концерт куябыз, гаилә концертын. Менә Айрат, беләсеңме, мин сине күрү белән минем менә биисе килә башлый. Чөнки синең чыгышларыңны күз алдына китерәм дә, мин ничек саксофонда син уйныйсың, үзең биисең, ул хәтле хәрәкәт. Миңа калса, син Татарстан һәм Башкортстан республикаларына бердән-бер шундый хәрәкәтләр ясап бии торган, уйный торган музыкант. Дөресме? Син килешәсеңме? Сез әйтсәгез килешәм инде.
Мен әйткәч килеш, ничек килешмәсен инде Айрат. Шушындый ноталардан башлап җибәрәсе килде. Синең белән аралашуны чынлап та чыгышларың белән күпләребезнең мәхәббәтен яулаган талантлы егетсең. Музыкага омтылыш ничә яшьтән башланды? Менә үзең хәтерлисеңме, иҗатка тартылган мизгелләреңне кайчан ел, ничә яшьтә булды? Беренче тапкыр инде тәүге тапкыр мин сәхнәгә мендем 8 яшьтә. 8-9 яшьтә мин әнинең концертында ук. Ул инде 2009-2010 елларда. Шул Әлифба җыры белән мен Җырлап мендең. Җырлап мендем. Әле хәтерлисеңме җырны? Хәзер хәтерләмим инде. 8 яшьтә димәк, син беренче тапкыр сәхнәгә мендең. 8 яшьтә шунда җырладым. Җырлый белмәгән килеш. Шул. Һәм инде сәхнәгә менә башладым саксофон белән. Хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда Люция Мусина һәм Рөстәм Закировның мәхәббәт җимешләре, кызлары Миләүшә. Хәерле кичләр, Миләүшә. Хәерле кич. Ничек хәлләр, Миләүшә? Бар. Бүген кәефләр аеруча яхшыдыр бит. Әйе, барсы да яхшы. Мин бу көнне бик көттем дөресен әйткәндә, чөнки миңа бу концерт ошый программасы, Марсель абый, Махмутов җитәкчелегендәге группа аны шулай матур итеп ясады һәм шуңа күрә мин бик көттем бу көнне. Бик көтең һәм сиңа карап торам, син бер дә дулкынланмыйсың бүгенге чыгышларыңнан, гомумән концерттан, шулай бит? Бераз дулкынланам, ләкин бу бит инде минем сольнигым түгел, әнинең сольнигы улдыр күбрәк каушыйдыр. Миңа 4-5 җыр гына җырлыйм да инде. Булды. Әниең белән бүген нинди эксклюзив матур номерларыгыз көтелә? Әни белән без дуэт җырлыйбыз инде. Үземнең дә яңа җырым булачак бүген, премьера дигәндәй. Яхшы, без инде әлбәттә сезгә уңышлар гына теләп калабыз. Миләүшә, менә иҗат юлын сайлаганыңа әле син үкенә башламадыңмы? Чөнки ул бит инде күп көчне, күп вакытны таләп итә. Юк, үкенмим, чөнки без бәләкәй чактан бирле шул средада кайныйбыз һәм әти-әни шул өлкәдән булгач, без аның турында уйламыйбыз да. Безнең өчен ул менә безнең тормышыбыз, бөтен әйберебез ул безнең иҗат, сәхнә һәм шуңа без бәхетле генә аны сайлаганга. Люция ханым инде әлбәттә әзерләнә үзенең чыгышларына, аңа бүген бик күп сөйләргә кирәк. Аңа бүген тамашачыларына үзенең күңелендә булган барлык хисләрен, әйтәсе килгән сүзен барсында җиткерергә кирәк. Шуңа күрә без әле аңа артыгын кымаучы аламыйбыз, бары тик уңышлар гына телибез. Менә күлмәгенә күрсәтеп китәсе килә инде. Субханалла, матур инде. Люция ханым, бер генә сорау менә шу мизгелдә күңелгә килде. Шушы хәтлек матур буй сынны ничек саклап калып була ул? Аллаһы тәгаләдән инде. Генетика сездә димәк. Дөрес туклану, физик күнегүләр көндәлек рәвештә андый тормыш алып бармыйсыз. Кызганычка каршы. Тырышам, ләкин булып чыкмый. Гомумән менә сез ашарга ярата торган кешеме? Тәмле итеп пешерергә дә сезнең әле бик яхшы килеп чыгадыр, әйме? Аллаһка шөкер. Hörmətli dostlarım, Balsan, 12 konsertlar salonunda Tataristan Respublikasının atqasagan artisti Lucia Musina'nın konserti başlanıp gitti. İzgi səhətdə xeyirli niyyətdə Lucia xanım, biz sizə uğuşlar qına diləyimiz. Başda yaxşı bulsun. Bütün jür məşkilə 12 salının xeyirli kişlər, Rüstəm abi. Xeyirli kеш, Роза. Bugün sizin üçün miyə qalsa ikilətə cavablı verəməyim. Özünüzün çıxışları içində burçulasınız. Lucia xanımın konserti bolğaç, onun içində burçulğanınız yüzünüzə şıqqan indi, Rüstəm abi. 3-ләтә, 4-ләтә инде анда үзебезнең менә бу тәгә мәсьәләсендә шушы Люция атлап торып әзерләнгән иде. Әзерләндек. Гына тамашачылар яратып килгәннәр. 3-ләтә үзем өчен дә, бигрәк Люция өчен, аннан соң инде үзебезнең гаилә концерты, гаилә өчен, җырлар өчен дулкынлану күп һәм дөрес дулкынланганмы да, хәзер монда әзрәк кенә ниләр, теге кичкенә генә нюанслар килеп чыкты, шуңа күрә ул булган иде. Нәрсә дә буласын беләм, булай ук булсын дип белмәгән идем. Мондай концертны карап утырганда шул хәтле күңелләр сөенә. Мен сәхнәдән шундый матур шигырьләр укыйм. Молодцы, уңышлар аларга, сәламәтлек. Балалар да шул тәрбияле татарда менә шушындый егетләр, кызлар үстерүче гаиләләр, шундый гаиләләр күбрәк булсыннар иде. Мин гаиләгә хөрмәтем бик зур. Рөстәм белән без күптән танышлар. Ул минем тапшыруларыма киләдер. Ул мине авыр вакытларда поддержать итә белде. Талантлы гаиләдән сыкланып кына карыйм мин үзем.
Tavallı gailede balalar da tavallı balalar. Şuna göre balalarını karapsıklanan sahne motorlarını yarata. Onlar motor gaile, kumulları bilen motor, kıyafetleri bilen motor, kumulları bilen de motor. Şuna göre rahatlan yol etemiz bugün. Rahmat natır fikirlәрегез өчен. Тамашачылар сезнең исегезгә төшерәм кемнәр таныды, кемнәр әле танымады. Әйтеп китәм сезгә Гөлназ Сафарованың әтисе һәм әнисе шулай дигәч безнең тамашачылар ныгырак аңларлар. Рәхмәт сезгә булганыгыз өчен. Siz үзегез тиз ачыласызмы? Менә таныш түгел кеше белән аралаша башладыгыз. Сезгә авырмы ачылып китәргә? Әллә сез ничектер җиңелме сезгә? Шундый ачылып сез сүзләрегезне, серләрегезне дә сөйли аласыз. Таныш булмаган кешегә, яңа гына танышкан кешегә дип әйтик. Серләрне үк сөйләмим инде. Ә болай инде сөйләшәм. Әлбәттә мин барлык кешеләрне дә яратам. Шуның өчен теге һәрбер кеше бит инде Алланың теге яраткан кешесе. Шуның өчен теге бик яратам кешеләрне, аралашырга яратам. Күренеп тора инде ул сездән. Әйе. Җанның авторы Алия Самигуллина. Миләүшә, менә гадәттә табигатьтән шулай бирелгән, гаиләдә кызлар әти кешегә тартылалар һәм аңа ошаган булалар. Диләр әйме күбесенчә малайлар инде уллар, алар әни кешегә. Менә син үзеңне кемгә күбрәк ошаган дип уйлыйсың һәм гаиләдә син кемгә ныграк тартыласың? Рөстәм абыйгамы, Лүтия ханымгамы? Минемчә 50-50. Чөнки кайчандыр мине һәр вакыт әтигә ошатсалар, хәзер күбесе тышкы кыяфәтемне, мәсәлән, әнигә күбрәк ошаталар. Характер буенча, белмим, әтинекедер күбрәк. Һәм кайбер вакытта мин үземне дә абый белән үземне карыйм да, әти әнигә карыйм. Һәм шундый ощущение, то что без вообще аларга ошамаган. Чөнки без абый белән шундый озынрак буйлы, әнинән дә, әтидән дә озынрак дип әйтсәк була. Әти белән әни әзрәк буй белән кыскарак. Әни нәрсә өчен дигәне, сез шәһәр балалары ди, без авыл балалары. Шуңа күрә озынрак ди. Алар эшләп үскәнгә күрә шуңа буйга үсмәгәннәр димәк, әйме? Авыл балалары буларак. Абый безнең дә озын, битебезнән озын, ләкин әнинең нәсендә озын кешеләр күп. Шуңа дип уйлыйм. Ничек хәлләрегез? Бик күңелле, бик Ни өчен күңелле шуны сөйләп китегез әле безгә? без бик горурланабыз Люция ханым өчен. Ул безнең дустыбыз. Һәр концертка киләбез. Рәхәтләнеп карыйбыз. Ул бик ягымлы кеше. Аның гаиләсе шундый музыкальный, творческий. Искиткеч гаилә, без бик горурланабыз. Аның белән дуслашу безгә бик зур бәхет. Мин сезнең фикерләрегезне бик аңлыйм, чынлап та Лүтия ханым белән һәм инде Рөстәм абый аларның балалары белән аралашкан кешеләр, сез бәхетле кешеләр. Алардан килгән ихласлыкны әйтеп бетергесез. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, концерт, сәхнә, барсы да тәртиптә, барсы да мәшкилә. Лүтия ханым яңа гына үзенең чыгышын тамамлады, Рөстәм абый Закиров яңа тамамлады чыгышын. Мәшкиләбез, дуслар. Исем китеп тыңлап торам әле, дусларым. Сәхнәдә әлеге мизгелдә Айрат Закиров, Лүтия Мусина һәм Рөстәм Закировның уллары матур итеп җырлый. Аның тавышының дөрестлеге, аның моңының матурлыгы, дусларым. Үзегез тыңлап китегез әле. Афәрин, Айрат. Бик матур концерт, бик шада. Шундай культурная, интеллигентная семья, все талантливые. Мы очень довольны, что приехали. Очень рады. Бик матур, бик әйбәт концерт, бик каты ошый безгә. Молодцы.
украсили семьясы прямо, Люцианы, вообще прям прелесть. Концерт очень хороший. Hürmetli dostlarım, әлегісі мезгілері сәхнәдә искиткеч матур номер. Люция Мосина һәм аның кызы Миләүшә әниләр турында матур җыр башкаралар. Һәр вакытта әти белән әниләр, әни белән кызлар, гомумән әниләр һәм балалар, әтиләр һәм балалар арасында гел яхшы, җылы, рәхмәт хисләренә тулы гына матур мөнәсәбәтләр хөкем сөрсен һәрбер гаиләгә. Миләүшә, әйт әле менә, Люция ханым нинди әни ул синең өчен? Айрат өчен. Әни буларак, нинди әни кеше ул сезнең гаиләдә? Нинди тормыш иптәше Рөстәм абыйга син читтән битен барсында күзәтәсең? Сөйләп кит әле безгә. Ул самый лучший әни. Ул бик яхшы, бик добрый, тыйнак, түземле, начар сүз әйтә торган кеше түгел. Безне бәләкәй чактан ул биреле яхшы әйберләргә генә өйрәтте. Үзенең ничек тотарга, яхшы манераларга гына өйрәтте. Мин аның турында әйбәт сүзләр генә әйтә алам, әни турында. Әтигә карата нинди хатын дип әйтсәк, ул яктан да түземле, әйбәт, ярдәмчел, поддержка һәр вакыт әнидән безгә, бөтенебезгә карата. Ул, в общем, иң әйбәт сыйфатлар ул бөтенсе әнидә бар, минемчә. Миләүшә Закирова. Ой, рәхмәт. Гаиләгә бәхет елмайсың. Миңа да бәхет елмайды бу. Ике матур кыз арасында өченче матур кыз булып басып торырга. Зур рәхмәт. Сүзләр авторы Соня Ахмаджанова. Hürmetli dostlar, сәхнә артындагы матур күңелле тормышны сезгә күрсәтүне дәвам итәм. Люция ханым менә үзенең матур истәлекле чыгышын кызы белән башкарды. Люция ханым нинди хисләр тантана итә кызыгыз белән әниләр турында шундый матур җыр башкардыгыз? Мен әйтеп бетерә алмыйм, нинди хисләр икәнен. Чөнки мин җылы кабул ителә. Мин үземдә төшергәндә сезне сөйләгәндә bütün тәннәрем теге каз җыны белән каплана диләр бит, шундый матурлык булды, шундый рәхәтлек булды сезнең тыңлавы. Гомумән ничек кәефләр? Аллага шөкер, Аллага шөкер. Рәхмәт. Барсы да сез уйлаганча бара? Әйе, Аллага шөкер. Ярый. Күлмәкләрнең инде берсеннән берсе матурын алыштырасыз һәм инде исәплим, сез шундый шулай ук кием буенча да бик тыйнак киенәсез, әйбет. Менә Лейсен Хазиева, безнең бит инде тегүчебез, дизайнерыбыз. Ул тегәйне миңа күлмәкләр, рәхмәт аңа. Бик матур күлмәкләр тегә миңа. Мондый матур кешегә миңа калса, күлмәкләрне тегү дә шулай ук рәхәтлек белән барадыр, җиңеллек белән барадыр. Субханалла, машалла, Люция ханымны озатабыз үзенең гримеркасын аңа киләсе чыгышларына иркенләп җайлап кына әзерләнеп чыксын өчен, дуслар. Сер итеп кенә тапшыру бүген Казанда Люция Мусинаның матур иҗат кичәсендә эшли. Исегезгә төшерәм. Футбол белән шөгыльләнгән идем 15 яшькә кадәр профессиональ. Һәм инде футбол белән бер нәрсәдә була алмагач, мин инде уйладым, нәрсәдер кирәк ич, нәрсәдер нидер эш белән. Тупны саксофонга алыштырдың. Тупны саксофонга алыштырдым. Мин башта музыкаль мәктәпне тәмамладым Казандагы, аннары инде Казан музыкаль мәктәпкә кердем, Авхадиев исемендәге. Менә шуннан бирле инде Авхадиев исемендәге көллиятне тәмамлагач, Татар эстрадасы мәктәбе булды, Илсия Абдулдинова, Алмаз Мирзаянов, Вадим Захаров. Тәҗрибә зур синең. Музыка юлыннан, гомумән иҗат юлыннан киткәнеңә үкенмисеңме, Айрат? Шун күңелдән әйтәм инде, шул хәзерге эш миңа акча бирә, ипидән башка инде май, анда инде кызыл икра, шуннан теге ничек эшлисең инде, нинди җырларны чыгарасың. Шул күңелдән әйтәм, үкенмим. Мин үземчә теге уйлым дөрес юлны сайладым дип. Люция ханым, сезгә тормышка кагылышлы, сезнең менә
тормышка булган карашларыгыз турында тагы да сораштырып китәсе килә. Менә мәсәлән, Люция Мусина өчен хатын-кыз арасындагы дуслык нәрсә ул? Сезнең менә тормышыгызда бүтән ичке серләрегезне рәхәтләнеп сөйләрдәй дусларыгыз бармы? Булса күпләрме алар? Бар, Аллага шөкер. Минем янымда бик әйбәт дусларым бар. Рәхмәт Аллага алар өчен. Минем янымда һәрвакыт бик әйбәт кешеләр. Сез чөнки үзегез әйбәт. Барбы инде аны психологлар да әйтә шундый сүзләр әйбәт. Үзең нинди? Ичке дөньяң нинди? Синең тирә-юнеңдә дә шундый яхшы кешеләр генә булып тора дип. Хаталанган чакларыгыз буламы сезнең Люция апа? Була, әлбәттә була. Алар өстендә ничек эш алып барасыз? Хаталарыгызны ничек танып аласыз? Ничек эшләр алып барасыз? Аларны бүтән кабатламас өчен. Менә үзем анализ ясыйм инде. Теге китаплар укыйм. Кешеләр белән аралашам. Менә шул опыт дип әйткән ни дә бар инде. Кешеләрне карыйм, ничек кешеләр эшлиләр бу очракта. Арыйсыңмы чыгышлардан соң? Чыгышлардан соң һәр чыгыштан соң инде менә энергичный чыгыштан соң мин кайдыр 5-10 минут сулышка теге сулышны Дөрес исең әйе. Дөрес лимәе. Шул бик күп 1 литрдан артык су эчәм инде чыгыштан соң. Шул бәйбәт восстановление. Менә шулай дуслар, сөйләндергә дә куркам әле. Юк, сөйләндермим. Ялый Тойрат. Халал. Әйтте бит инде ул. 5 минут башта сулышымны дөресем ди, аннан соң 1 литр утырып су эчәм ди. Бик шәп булды. Вообще Фәрин, яме, шуны гына әйтәм сиңа. Шөкер. Әй, менә шул Аллага шөкер. Хөрмәтле дуслар, Люция Мусинаның концертында тамашачылар арасында шулай безнең Татарстан Республикасының танылган артистлар, үзебезнең яраткан Бахлар гаиләсендә күрдек. Илназ, гүзәл, ничек хәлләр, ничек кәефләр? Аллага шөкер, хәерле кич, төн, кайсы гына вакытның нинди генә вакыты булмасын, һәр барчагызга да ялкынлы кайнар сәлам. Рәхмәт. Гүзәл менә сер итеп кенә әйтеп китте әле миңа баштарак аралашканда. Безне дә Закировлар белән дә бик матур тарихларда бәйләде. Без иҗатыбызны алар белән башлап җибәргән идек диләр. Үзегез сөйләп китегез әле Гүзәл. 2008 елда мин Шавылдан килгәнем. Казанга һәм иң беренче эш урыным Рөстәм Закировның иҗат төркемендә иде. Шунда инде бераздан Илназ килде. Ул вакытта ул клавишада торады. Музыкант буларак. Музыкант буларак мин инде өстәмә бэк-вокал дип аталган, өстәмә җырлап торады. Шунда без Илназ белән күз кысышып, иҗатта чумып, бер-беребезгә ниндидер хисләр уянды шунда. Шуңа күрә, хәзер менә әле кичә генә безнең 16 ел туй көнебез булды. Һәм шушы безне кавыштырганга төп сәбәпче Рөстәм Закиров һәм Люция Мусина дип уйлыйбыз без, чөнки без аның иҗат төркемендә таныштык. Рөстәм Закиров нәрсә ди ул? Теге без аның белән авылдашлар, күршеләр. Минем әни Пшалымныкы, Рөстәм Закиров шулай бит, урта Пшалымныкы. Һәм инде Рөстәм абый, әйдә бергә эшләгәл дип, ул Пшалым чаналары дигән зур фестиваль оештырадыр. Һәм мин шушы Пшалым чаналарында мин шулай ук инде лауреат исеменә лаек булдым. Һәм ул миңа әйтте, әйдә бергә эшләгәл дип. Һәм матур гына шу эшләү дәверендә, эшли башладык, эшләү дәверендә Гүзәл белән таныштык. Һәм Гүзәлне мин берничә тапкыр өенә кайтарга туры килде. Туры килде түгел, насыйп булды. Һәм шуннан башланды менә. Шуннан матур мәхәббәт, нинди матур гаилә тормышына малайлар, әле малайларның да ниндиләре бит әле, вай субханалла, нинди музыкант, талантлы егетләр үстерәсез. Сезне бу бик шундый яратып килдек, чөнки аларның иҗаты безгә бик таныш, яратабыз, хөрмәт итәбез. Без алар белән 2 елдан артыграк микән менә шул чамада бергә эшләп йөрдек. Музыкант буларак, гүзәл җырчы буларак инде төрле авылларда, төрле районнарда, төрле шәһәрләрдә концертлар куйдык. Аның белән булган кызыклы хәлләр бик күп. Монда сөйли башласаң, вакытыгыз җитмәячәк. Шуңа күрә тагын берәр җай чыкса сөйләрмен әле. Әле кешеләр, тырыш кешеләр, Люция инде ул бик тырыш, шундый сабыр, чын татар хатын-кызы. Икесенә дә балаларына, гаиләләренә телисе килә озын иҗат юлы. Балалар да бик молодцы, менә карап торабыз, ул Айратның үз юлы, үзенең стиле шундыймы. Шуңа барысына да сәламәтлек телибез. Озын иҗат юллары, бүген менә бик күп тамашачылар килгән, яратып, хөрмәт итеп, җырлары күп булсын, хит җырлары күп булсын, яратабыз, хөрмәт итәбез. Шулай дуст тату мөнәсәбәттә яшәргә насыйп булсын. Амин. Рәхмәт, рәхмәт сезгә матур фикерләрегез өчен, бахларны озатабыз. Рәхмәт сезгә. Әйдә, әтиеңне менә синең күзлектән без тасвирлап китик әле. Нинди кеше ул синең өчен Рөстәм Закиров һәм әти кеше буларак та нинди кеше ул синең өчен? Ул добрый, сюрпризер, туры
бәреп әйтә торган кеше, турысын әйтә һәр вакыт. Ялганларга яратмый. Нәрсәме уйлый, шуны әйтәм. Кайбер вакытта ул аңа бик дип әйтәм. Мешает. Тормышында, ләкин менә шундый кеше инде. Но ләкин ул бик скромный, сәхнәдә аеруча. Ул менә сәхнә артында бик мәсәлән пародировать итә кешеләрне, шулай ачык инде. Сәхнәдә күбесенчә ул шул әйберләрне аның бик шәп итеп булып чыга, ул әйберләр пародиялар, мәсәлән сөйләргә. Сәхнәдә ул аны эшләргә уяла. Уяла, бик ипле тыйнак сәхнәдә, шулай бит? Тыйнак. Шуңа күрә менә Айрат абыйны нигә сез кемгә ошаган ул ди? Ул бит сикереп уйный, пилерә дип әйтсәң була. Кемгә ошаган? Ул әтигә ошаган. Ләкин әти безнең ул сәхнә артында шундый булса, Айрат абыйны сәхнәдә күрсәтә шундый. Бәлки Рөстәм абый күңел халәтен, бөтен ичке дөньясын сәхнәдә тамашачыларга җиткерә алмаган хисләрен, хәрәкәтләрен хәзер Айрат җиткерәдер үзенең биюләре, чыгышлары аркылы, шулай бит? Уйнаулары аркылы. Әйе, без шулай уйлыйбыз. Миләүшә, менә әйтеп киттең дә, әти ул безнең сюрпризор дип әйме? Мин дөрес аңладыммы? Димәк, ул сюрпризлар ясарга ярата. Әйе, безнең әни ул шундый сюрпризор түгел. Әти ул безнең сюрпризлар ясарга күбрәк ярата. Ләкин сюрприз ясыйсым килә дисә, ул аны бик әйбәт ясый. Вот. Чөнки бәләкәй чактан бирле бик күп ситуациялар булды. Иде берәр менә синең нык итеп истә калган берәр хәлеңне искә төшереп тамашачылар белән уртаклашып китә әле, Миләүшә. Әтиңне сиңа көтелмәгәндә сюрприз ясаган мизгелләрен. Менә беренче хәзер уйга беренче тапкыр уйга сразу килгән әйбер, ул яңа елга, мин хәтерләмим ничәнче ел. Без өйдә инде 31 декабрь. Әнигә кемдер незнакомый номер шалтырата инде. Безгә әйтәләр, менә бу ресторан, Хансарай дигән ресторанны бик ярата идек без. Һәм вы выиграли ужин сегодня на новогодний диләр инде, прям әни әле тыңлатам, без шулай шаккатып утырабыз, абый белән мин. Вот, приходите сегодня дип инде шалтыратып әйтәләр. Без инде шатланабыз, ой, мы выиграли дип әллә нәрсә. Барабыз ресторанга гаилә белән. Аннары инде анда ресторанда белдек, уже ишегендә төшке ашның ахырында. То, бу әти җыштырган әйбер. Ул безгә анда башта без сөйләшеп бәйрәм иттек, ашадык. Аннары ул безгә бүләкләр бүләк итте. Һәм безнең өчен ул бик көтмәгән әйбер булды, неожиданный. Концерт бик күңелле, бик матур бара, искиткеч. Миләүшәсе дә, малайлары да спектакль концертыбызга җан керттеләр, дәрт истәделәр. Бик матур концерт. Бик матур гаилә, бик матур концерт, оештыручыларга зур рәхмәт. Зур теләгем, гел шулай концертлары, заллары тулып торсын. Бәхетле булсын семьялары, бөтенесе дә. Хөрмәтле тамашачылар, Рөстәм Мусинның концерты бик матур җылы дулкыннарда бара. Ул үзе вәгъдә иткәнчә концерт башыннан башлап, инде онытылган элекке җырлары белән бер рәттән репертуарына яңа гына алган матур җырлары белән бергә үрелгән бик тә матур, рәхәт тамаша дусларым. Рүзия ханым, сез искиткеч ихлас, искиткеч матур күңелле һәм искиткеч моңлы тавышлы безнең җырчыбыз. Уңышлар сезгә, яратабыз сезне. Хөрмәтле дуслар, сертип кенә тапшыруы әле тамашачылар белән аралаша. Рөстәм Мусинның концертында күрсәм, беләсезме кемне күрдем? Илсаф абыйны, Татарстанның халык артисты Илсаф абый. Сез ничә бирәсез инде бу концертта? Ял итмичә, шимбә көнне? Киресенчә мин ял итәм. Беренче бүлеген карадык, бик ял итеп утырам. Бик хөрмәт итәм мин бу гаиләне. Рөстәм белән без инде 30 елдан артык дуслар, аралашабыз. Оның жырлауы, туры сүзе, біздің татар эстрадасында ул бір нинди читкән, ниндидер подхалимаш, не біле бұрылып, өзіне кішіге яраклашыр ішін бір нинди сүзлер, жауаплар бермей. Ул дұрысын әйтә, турысын әйтә. Шуңа күрәм бик хөрмәт итәм. Ondan соң аларның гаиләләре, балалар менә дигән
музыкантлар, җырчылар булып үсеп җитте. Менә үзләреннән соң инде нинди зур музыкант җырчылар калдыралар алар. Дәвамчылар. Менә ул үзенең җырлаганга караганда да әле зурак эштер миңа калса, шулай бит. Шушындай дәрәҗәгә ирештерү балаларны. Шуңа күрә мин монда рәхәтләнеп ял итәм, рәхәтләнеп концерт карыйм дусларымны. Сезгә күңелле, хәерле ял сәгатьләре телибез дә озатабыз алга. Рәхмәт сезгә фикерләрегез өчен. Тирләп пешеп үзенең чыгышын яңа гына тәмамлады Рөстәм Закиров. Ничек хәлләр, ничек кәйфләр? Аллаһ шөкер. Роза бик әйбәт. Вот тамашачы ярата сезне. Тамашачы гомумән бүген концертны ярата. Мин үзем шәхсән үзем генә түгел, Люцианың матур җырлары концерт Аллаһка шөкер. Оценка +4 дип әйтергә мин. 4. Әлегә шулай гына бәя. Сезне бик турыга бәреп әйтә торган, турыга сөйли торган артист һәм шу ягыз белән сез күп хезмәттәшләрегезгә ошыйсыз дип әйттеләр әле миңа. Сез шундый үзегез туры сүзе дип үзегез чытлыйсыз. Мин үзем туры сүзләрне мин һәр вакытта да гадел булдым. Мин инде беркайчан да теге татар эстрадасында башка кешенең өлешенә кермәдем. Тигез булыштым инде үземнең группа белән. Мин бүгенге көндә 35 ел эшлим икән, кем белән эшләсәм дә, минем группада эшләгән музыкантлар да, барабанщиклар да һәм инде биючеләр дә беркайчан да акчасыз калмады. Үзләренең күпме тиеш шул өлешен алып кайтып китә торган. Шуңа күрә гадел булдым, шуңа күрә гадел булгач инде һәр бер җирдә үзеңнең сүзеңне әйтергә мөмкин дип әйтәсе килә. Искиткеч сыклангыч миңа калса сезнең Люция ханым белән икегез дә шундый, менә дөньяда нинди кешелеккә яхшы сыйфатларын тараткан Аллаһ Тәгаләгә, шуларның барсында сез электрик булгансыз бугай дип мин шулай тоям, Рөстәм абый. Мин бөтенсендә электрик була алмагам. Мин шушы хәзер инде 58 яшь, 59 яшем белән барам. Күп кенә бик матур яшәгән кешеләрне күргәнем бар. Аларга карап инде ак көнләшү белән көнләшкәнем бар. Бу тормышта нәрсәдер эшләп бетерә алмаганны беләм. Анда инде берәүнең дә гаебе юк, миннән да только үземне генә гаебем. Хатынымның да гаепләмим, башка кешенең дә гаепләмим, фәкать үзем генә. Шуңа күрә бу дөньяда тырышырга кирәк, тиетүгә кирәк. Инде бу гаделлеккә килгәндә инде мин ул минем әти мәрхүмнән калган шундый әйбер. Әтием бик гаделие. Мин һәр вакытта да сагынам, туры сүзле, дөрес сүзле. Һәм дөрес булганда гына бүгенге кешелек дөньясында дөреслек бар бу җиңәр дип саныйм. Шулай булсын. Миләүшә белән Айратның да шундый талантлы ата-анадан талантлы бала чыгулары бу көн кебек ачык. Без Рөстәм Закировны кичкенәдән яратабыз. Кызларым кичкенә иде. Без Рөстәм Закировның концертын карый башлаганда концерт бик яхшы. Шундый күтәренке күңел белән шатланып килдек. Хәзердә тавышы көчле, шулай Люция ханым да бик матур, һаман шул килеш калган. Аларга иҗади уңышлар телибез. Шатланып, узак матур итеп безне шатландырып торсыннар. Люция ханым Рөстәм абый турында сөйләшеп китәсе килә. Менә икегез дә шундый җайлы гына, ипле генә, шундый мәгънәле кешеләр инде сез әйбәт. Гаиләдә тормыш көткәндә буламы кызып киткән чаклар? Менә сезгә карап торсаң, сез икегез дә бер кашанда бер-берегезгә кызган кебек тә түгелсез, кызачак кебек тә түгелсез. Рәхмәт инде шулай итеп уйлагач. Төрле чаклар була инде Роза, тормыш бит бу. Менә тормыш көтә башлаганда кайсыдыр ягын Рөстәм абыйның кабул итеп, аңа өйрәнеп, я булмаса өйрәтеп, аның кайсы бер сыйфатларын үзгәртергә тырышу, шундый мизгелләр булдымы? Шулай эшләргә туры килдеме сезгә? Элекке инде яшь чагында инде теге үзгәртәм дип йөрисең бит инде. Аннары инде теге җайлашасың да, бер-береңә җайлашасың. Теге кадерен белә башлыйсың бер-береңнең еллар үткән саен. Шуның өчен теге Аллага шөкер теге үсәсең дип әйтим булсаң инде теге еллар үткән саен яшь чакта бит инде ул дурак чак диләр яшь чак. Шуның өчен яшь чакта төрле хәлләр булгалады инде. Рөстәм абый бүген Люция апаның бәйрәме булгач, Люция апа турында ныграк сөйләшеп китәсе килә, күбрәк сораштырасы килә сездән. Хатын кыз буларак, әни буларак, хәләҗ фите буларак. Гомумән менә беренче сезнең күрешкән мизгелләрне искә алыйк әле Рөстәм абый, мөмкин булса, нинди сыйфаты белән, тыш кыяфәте белән, ничек менә, кайсы ягы белән ул җәлеп итәсең игътибарны беренчеләрдән булып? Без аны инде бүгенге концертта да күрсәтергә тырыштык. Без аның белән 94 елда Казан милли мәдәни үзәгендә шушы татар дискотекасында таныштык. Шунда ул килгән иде. Үзе җыр белешеп, аннан соң мин как раз шул бүлмәдә утырайм. Шуннан бирле без 94 елдан бирле таныш.
Аның белән без 4 ел йөрдек, җегет кыз булып, аннан соң безнең бер елдан артык азрак тукталып тордык. Аннан соң яңадан шулай торып, шулай без бергә кушылырга тиеш икәнен аңладык та 2000 елда әйбәт матур итеп өйләнеп, бүгенге көндә менә ширик гасыр безнең татарча дип әйткәндә көмеш туй билгеләп булмаса да 25 ел ширик гасыр яшәдек. Шушы ширик гасырда инде менә улыбыз Айрат Закиров, музыкант, саксофонист кызыбыз Миләүшә Закировны үстердек. Инде гаиләгә килгәндә инде без шулай татар гаиләсе, мин инде һәр вакытта үзем татар мөхиттә өйдә булдырырга тырыштым. Бала чагаларда, башкаларда инде рус телендә сөйләшәм. Мин рус телен хөрмәт итәм, әмма ләкин үземнең телем күпкә якынрак. Шуңа күрә безнең өйдә дә, семьяда да, гаиләдә дә татар телендә аралашу. Әнде Люциягә килгәндә, Люция бүгенгә ул шулай 30 елга якын иҗат итә. Ул 94 елда Казан дәүләт Мәдәният институтын тәмамлады һәм шундан бирле чыгыш ясый. Аның менә профессиональ сәхнәдә инде ныклап торып аяк басканына шулай 30 елга якын. Менә узган ел, Аллага шөкер, Татарстанның атказанган артисты исеме бирелде. Инде аннан соң шушы соңгы 5 елда аның бик матур җырлары барлыкка килде. Шуңа күрә менә бүгенге 12 концертлар залында да без аны киңәшләшеп тә Люция Мусина афиша астында шу гаиләнең концертын эшләргә булды һәм Аллага шөкер дөрес эшләгәнбез. Аны бик матур итеп менә шу безнең режиссерларында Марсель Махмутов җитәкчелегендәге команда матур итеп шушы тамашачыларга тәкъдим итте. Анда уйланылган берсе бөтенесе дә төгәл башкарылды дип әйтәсе килә. Шуңа күрә бик зур рәхмәт аларга да. Инде Люциянең менә шу минем үзем җанымда яз булып калалы дигән җырны иҗат иткәннән соң 11 ел яңа җыр булдырылганым юк. Инде Люциянең җыр өлкәсендә энергиясе моңа ташып тора. Мин Люция өчен бик шат. Аның әни кеше буларак та шулай матур итеп, Алла берсе тагы озак еллар тагы бер ширик гасыр матур итеп яшәргә язсын дип әйтәсе килә. Biz дә шул изге теләкләрдә калабыз. Бергә матур итеп тату булып, һәм миңа калса, Закировлар гаиләсе ул җиһанның бер бизәге. Шуңа матур яшәешегез белән, шундый матур талантыгыз белән, балаларыгызның нинди матур тәрбия алганнар, алар сездән шундый матур тәрбияле булулары барсы бергә менә җыйналган матур бер түгәрәккә һәм шушы түгәрәк кояш кебек җир йөзенә матур җылылык нурлары гына, игелек нурлары гына бөркеп тора кебек тоела мин сезне менә читтән күзәтеп торып, шуңа күрә шушы озын һәм хәерле гомерле булсын. Рәхмәт, Роза. Люция ханым, сезне инде бер генә түгел, беренче тапкыр ассызыклап киттек сезнең ичке дөньягызның шундый матурлыгына, шундый мәрхәмәтле кеше икәнлегегезне. Үзегез сез кешеләрдән нинди сыйфатларны аеруча хөрмәт итәсез? Нинди кешеләр белән сезгә тормышта аралашу җайлы, комфортны дип әйтәбез? Кешеләр, ашык кешеләр белән аннан теге аралашучан, менә ашык кешеләр, шундый кешеләрне мин яратам инде. Аралашканда бит инде һәрбер кеше үзенең эчке дөньясы белән ачыла. Шул вакытта инде менә мин теге кешеләрне беләсең дип әйтәм инде, эчке дөньяларын ачыла. Ашык кешеләр, ашык булмаган кешеләр белән сөйләшеп, аларның эчке дөньясын белеп булмый. Шуның өчен ашык кешеләр белән миңа рәхәт сөйләшергә. Иҗат кешесенең тормышы, гомумән күңел халәте гел аның теге менә дулкын бит инде күтәрелеп китә күңел, я төшеп куя юктан даимы. Менә сезнең күңелләрегез бушаган чаклар еш буламы, Люция ханым? Төрле вакыт була инде, теге еш дип әйтә алмыйм инде. Бушаган чакта сез нишлисез? Урманга барасызмы, шигырь яза башлыйсызмы, ашап пешерә башлыйсызмы? Нәрсә сезнең күңелегезне шундук тулыландыра? Менә мин якыннарым белән сөйләшеп утырсам, бергә утырып чәй эчсәк, теге минем ризыкны тәмле итеп дип ашасалар, менә шулай итеп теге күңелләр күтәрелеп китә инде. Люция Мусина кайларда ничек итеп ял итәргә ярата икән? Ял итүен мин менә су кырыенда, урман кырыенда менә шулай итеп ял итәм мин үзем. Аларга карап, шундый матурлыкка сокланып, менә шуннан энергия алам. Хөрмәтле тамашачылар, сер итеп кенә тапшыру бүген Татарстан Республикасының атказанган артисты Люция Мусинаның концертында шул хәтле куанып, шатланып эшләде. Без инде Люция ханымга киләчәктә дә шулай дәртләнеп иҗат итәргә, аның гаиләсенә дә аның белән берлектә талантларын тагы да ачырга, тамашачыларга өләшергә Аллаһ Тәгаләгә насыйп итсен дигән теләктә калабыз. Мин Роза Хәйруллина, тапшыруның авторы һәм алып баручысы, сезнең белән төгәл бер генә атнага сау булышам дусларым. Сау сәламәт булыгыз, үзегезне саклагыз.